Минем исемем Хусайнова Зәлия. Мин бүген беренче тапкыр лагерьга килдем. Лагерьда ничек икән ул? Әйдәгез белешеп киләйек. Лагерьда ниндәй уеннар уйныйсыз? Лагерьда тәмле ашлык бармы? Экскурсия барабызмы? Кем менән очрашабыз? Беренче көндә без күмәкләп Ленин исемендәге мәйданга барып, күңел астык. Төрле ярышларда катнашып, бүләкләр алдык, йыр-биюләр карадык. Шат балалар тавышыннан мәктәптәр тынып калган. Хатта мәктәп кыңгыравы йәйге ялга туктаган. Эй, каникул, каникул, бер яраткан мәл бит ул. Эй, каникул, каникул, күңеле бул одым бул. Эй, каникул, каникул, бер яраткан мәл бит ул. Эй, каникул, каникул, күңеле бул одым бул. Лагерьда бигрәк күңелле икән. Без кызыклы уеннар уйнайбыз, төрле түңәрәкләрдә шөгыльләнәбез. Очрашулар, экскурсиялар булып тора. Безгә бында бигрәк охшай.